Біз Оренбург өлкәсеннән 5 кеше делегация булып килдек. Бу җыелышта мин 3нче тапкыр катнашам инде. Ну, бу җыелыш быелгысы бигрәк тә күңелле, бигрәк тә әйбәт булды. Менә без кичә таныштык Тукай районының җирлеге белән. Анда бик яхшы каршы алдылар. Менә инде төрле җирләргә йөрттеләр, музейларга алып бардылар. Менә картлар йорты белән дә таныштык барып. Шул хәтлек тәэсир итте инде ул безгә, бөтенебезгә дә. Аннан балалар бакчасына алып бардылар, мәктәпләргә йөрттеләр. Хәлфиннәрнең музейларын күрсәттеләр. Бик ошады, бик ошады. Рәхмәт. Менә шушы чараны оештыручыларга, безнең Кадрия Раисовнага һәм дә аның булышчылары кызларга, һәм дә аш пешерүчеләргә, безне шулай кунак итүчеләргә бик без рәхмәтле. Бик куандык шушы чарага килүебезгә. Бик зур рәхмәт. Зубашида туып үстек без, эчеп тәмле чишмә суларын, гизеп басук инешләрен, Урал буйларын. Зубашием, зубашием, сине сагынып кайттым тагын. Тирә-якта беләләр микән мондый матур авыл барын. Зубашием, зубашием, сине сагынып кайттым тагын. Тирә-якта беләләр микән мондый матур авыл барын. Җәен яшеллеккә күмелә, елда арта яңа йортлар. Димәк туа яшь гаилә, димәк арта бездә балалар. Балалар безнең киләчәк, алар булса авыл яшәячәк. Авылымны, туган телебезне, ышанам алар саклаячак.